Туган якны өйрәнүчеләрнең Казанда җыелачак беренче форумына әзерлек татар төбәкләрендә башланып та китте. Күптән түгел Башкортстанда Уфаның Амакс отель кунакханәсенең зур залында халык хәтерен саклап Республика крайны өйрәнүчеләр конкурсының йомгак җыелышы үтте. Бу чараны оештыруны, шулай ук матди чыгымнарны күтәрүне үз өстенә Берлек төбәк татар иҗтимагый мәдәни агарту оешмасы алды. Конкурсны оештыру комитетын Берлек оешмасының рәисе Рөстәм Гыйлметдинов җитәкләде. Шул ук оешма конкурста җиңүчеләргә бүләкләр һәм дипломнар хәстәрләде. Рөстәм Гыйлметдинов шушы конференцияны ачып, Казаннан килгән кунакларга сүз бирде. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Ринат Валиуллин конгресс җитәкчелегенең сәламнәрен делегатларга җиткерде. Assalamu alaykum hurmatli deputatlarimiz. Sizni chin ko'nglimizdan Qozondan kelgan bu delegatsiyadan tabrik etamiz. Islom hazratlari aytib o'tdi, biz bunda zo'rlab keldik, hamda tekshirib keldik, hamda boshqa qo'llar bilan mahkamaga bularimizni olib keldik, ularni hali topshira boshlaymiz. Eng birinchi shartda men narsa aytasimki, mana bu jiyinning sizning yerlikda o'zini ko'ra bir simvolik o'g'irlating, hamda biz bunda ko'pmada o'zimizdan birinchilikni sizga bir şartlanıp da verdik. Çünkü bu ideyi belki de biz şartlardan canım söylüyoruz ama lakin siz ona iddet turmuş tavşırı aldınız. Hem birinci şirattan minimumda bilgiler kamilep yazıp da hem onun gelmişlerine biz o rahmetlerin nekesinkiler hem sizin narhoşu işe üzerinden belki katlaşıp gidiyoruz. Hem şu şunda nomator internetçiye gidip gidiyoruz. Bu sizin için varlık bir zor şartlıklarına buldu. Şundan da bizde bu istifanlaştırabiliriz. Resey kuleminde şu jiyinleşlerge İnşallah biz ana tarih institutuyla birlikte maturitleri işleyi alırız deb ümitleniriz. Hem siz o'zingizda ko'rasiz, bizning eng aydab borishi tarixchilarimiz hamda shu ülke bo'yicha zo'r bilgichlarimiz, dunyo ko'lamida belgili bilgichlarimiz sizning qoshingizda o'tiralar. Hamda mana ularni hatto biz bir shunday zo'rlab Ул Берлек оешмасының рәисе Рөстәм Гыйлметдиновка Татар конгрессының иң югары бүләген милләт алдындагы хезмәтләре өчен медален тапшырды. Оннан соң Шиһаб Мәрҗани исемендәге Тарих институты директоры Рафаил Хакимов үзе җитәкләгән фәнни оешманың милләт тарихын тергезү, туган якны өйрәнү буенча эшчәнлеге турында сөйләде. Бүгенге көндә күп юнәлештә проект бар. Без аны эшли башладык әкренләп. Әкренләп дигәндә безнең институтта кеше бик күп түгел. Ләкин аны да эшләмичә булмый. Шуңар менә бу инде безнең төбәкләр тарихы. Татарстан Фәннәр Академиясе Тарих институтының директоры урынбасары, тарих фәннәре докторы Радик Салихов хәзерге чорда тарихны өйрәнү үзенчәлекләре белән таныштырды. Уфа галимнәре Прокнов, Рушан Галләмов, Фаил Сафин, Ринат Гатауллин һәм башкалар чыгыш ясадылар. Һәр кешенең соблазн бар бит инде. Кайсы бер источниклар яшереп калдыра, кайсы берсен күпертергә. Менә принцип объективности булырга тиеш прежде всего. Тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков туган якны өйрәнүчеләрнең эшчәнлеген туплау, форумга әзерләнү, шушы юнәлештә эшләүче махсус оешма булдыру турында тәкъдимнәр кертте. Әгәр дә без теге гомумият уйласак, бу милли тарихтанда төбәк булган мәгълүматлар аркылы бик кызык әйберләр китереп чыгаралар, һәм безнең тарих күпкә тирәнәя һәм киңәя. Шуңа күрә мин уйлыйм, безгә тарих институты вәкилләренә төбәкне өйрәнүче тарихчылар бик элемтәдә булырга кирәк. Без шуңа күрә менә бүген шуның өчен җыелдык, безгә эшләргә кирәк бер механизм, ныклы. Аның булырга тиеш краеведларның оешмалары. Оешмалар без уйлыйбыз, Татар конгрессына да тоташтырырга, безнең каршыда булсын. Тарих институты белән бергә шул эшләрне гәрәҗ башлап җибәрсәк, мин уйлыйм, тизрәк булмаса да, бер 5-6 ел эчендә без бөтен татарлар яшәгән төбәкләрнең тарихын яңадан язып чыгарабыз. Һәм бу вакытта безнең милли тарих булай гына булмаячак, күпкә калмаячак һәм тирәнәячәк. Рәхмәт. Конференциядә киләчәктә Башкортстанда крайны өйрәнүчеләр оешмасын төзү турында килешенде. Ул татар авыллары тарихын өйрәнүгә, саллы хезмәтләр язуга ярдәм итәчәк. Халык хәтере сагында конкурсының жюри рәисе, икътисад фәннәре докторы Касим Юсупов, шулай ук жюри агзалары Илдар Габдрафиков, Өмет газетасының баш мөхәррире Радис Нигъманов, Илдус Фазлетдинов, Муса Мөлеков
Konkursta катнашучылар турында фикерләрен әйттеләр. Әлеге конкурска 90 фәнни хезмәт куелган. Алар Башкортстан районнарыннан тәкъдим ителеп, үз төбәкләренең тарихын яктыртуга багышланган хезмәтләр. Мәртәбәле жюри алар арасыннан иң лаеклыларын төрле номинациялар буенча билгеләп узды. Беренче призга Чакмагыш районыннан Әтиле улы Хайдар белән Айдар Басировлар лаек булды. Айдар Басиров Чакмагыш районы музее директоры, фәлсәфә фәннәре кандидаты, җәдитчелек буенча белгеч. Аның әтисе Хайдар Игенче газетасында озак еллар буе баш мөхәррир булып эшләгән. Аеруча Басировларның Чакмагыш туфрагында туганнар исемендәге энциклопедик хезмәттә шушы районда яшәгән 1700 кеше турында тәфсилле мәгълүмат бирелгән. Әлеге күңелле хәбәрне инде зур дулкынлану белән әле кабул иттем һәм инде шиксез барчаларыгызга да рәхмәтләремне җиткерәм. Бүгенге дәрәҗәле шушы жюри әгъзаларына да рәхмәтләребезне җиткерәбез. Мондый бәйгеләр иншаллах дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. Конкурста икенче урынга Башкортстанның Бүздәк районыннан килгән язучы, журналист Гали Гатауллин чыкты. Ул туган авылы хакында да, туган төбәгендәге шәхесләр турында да берничә китап язган. Рәхмәт. Моны миңа Касым абый китап ташып биргән өчен бирмәде, мин китап яздым. Халык хәтерен саклап бәйгесенең икенче өлешендә Башкортстандагы татар авыллары һәм күренекле милләттәшләр хакында кулъязмалар кабул ителә. Бәйгегә йомгак шушы елның азагында ясалачак.